Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Таала безгә тормышыбызга бәрәкәт биреп, шушы көннәребезгә бәрәкәт биреп, иманнарыбызны яңадан куәтләсә иде, һәм безгә шушы Аллаһ Раббыбыз турында сөйләргә хәерле тырышкычлары биреп, хәерле зиһеннәр насыйп эйләсә иде. Бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә, шуңар әзерләнгән идем. Бүген Аллаһ турында сөйләргә беренче исеме Аллаһ, вакыт калса Ар-Рабб, Рабб исеменә тукталасым килгән иде. Иң беренче әйтәсем килә, кеше фитри иманы белән ул бөек затны таный ала. Ләкин кайбер исламны белмәгән кешеләр ниндидер бөек көч, ниндидер бер нәрсә идара итә һәм авыр чагында шуңар мөрәҗәгать итәм дип әйтәләр. Бөек көч бар, ләкин аны Аллаһ үзен танытты безгә. Ул зат Аллаһ. Ягъни менә бу без бөтен нәрсә бу менә хәзерге вселенныйлар, галактикалар, ягъни бөтен галәмнәр барысы дагын Аллаһның бер мәхлукаты. Ягъни бар иткән әйберләр булар, барысы дагын. Менә шушыларны бар итүче ул Аллаһ. Ягъни ул бөек зат. Аллаһ ул бөек зат. Аллаһ исеме нәрсә аңлата, аның турында сөйләрмен. Ләкин менә без шушы исемнәр турында әйткәндә, аны узган тапшыруда дагын әйттем. Аллаһ турында без исемнәрне фақат Аллаһ Тәгалә Коръәндә үзен атаган икән, шулай итеп атый алабыз. Пәйгамбәрбез үзенең хадисләрендә атаган икән, мисал өчен инналлаһа җамил юхиббул җамал. Аллаһ ул матур, җамил, матурлыкны ярата дип пәйгамбәрбез Аллаһ турында әйтте. Инналлаһа шафи, ягъни Аллаһ шифа бирүче, дәвалаучы дип пәйгамбәрбез аны атады. Бу турында Мәрҗани хәзрәтләре Барқул Вамид исемле китабында, әле ул китап кызганычка каршы тәрҗемә ителмәгән, хезмәт ителмәгән, ул иске басмада гына, шунда зикр итә шушы мәсьәләне. Һәм әйтә: "Валиллаһил асмаул хусна", Аллаһның күркәм исемнәре, һәм шулар белән генә Аллаһка мөрәҗәгать итегез. Һәм ул әйтә: "Без үзебездән Аллаһка төрле исемнәр атый алмыйбыз" ди. Мәсәлән, бик акыл заты дип Аллаһны атый алмыйбыз. Аллаһ ничек үзен атады, мәсәлән, Әс-Салам, Әл-Муъмин, Әл-Мухаймин, Әл-Азиз, Әл-Җаббар, шулар Ар-Рахман, Ар-Рахим дип атый алабыз. Менә монда халыкта таралган күп исемнәр, татар халкы мәсәлән мөрәҗәгать итә: "Я Ходаем", "Я Тәңрем" дип тәген кайбер өлешләрдә килә. Шуның турында Мәрҗани хәзрәтләре әйтә: "Ходай һәм Тәңре Аллаһ исемнәре түгел" ди. Һәм аны Аллаһ исемнәренә кертергә ярамый ди. Ләкин аның мәгънәсе, мәсәлән, Фахриддин Ар-Рази үзенең тәфсирендә Ходайның мәгънәсе ул фарси сүзе. Ул ваҗибул вуҗуд мәгънәсен бирә дип әйтә. Ягъни үзеннән бар булган зат. Үзеннән бар булган затны аңлата. Ягъни бу Аллаһ Ходай Аллаһның исеме түгел, ул Аллаһ турында бер хәбәр итү. Ягъни үзеннән үзе бар булган зат дигән мәгънә бирә. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, Аллаһка мөрәҗәгать иткәндә Аллаһ турында хәбәр итү бар. Менә мәсәлән, Аллаһ Тәгалә ул ясаучы, ул бөтен нәрсәне бар итүче, ул белүче, Аллаһ турында хәбәр итәсен. Ягъни үзеннән үзе бар булган зат дип Аллаһ турында хәбәр итәсен. Бар Аллаһның сыйфатлары, Аллаһ ишетүче, күрүче, вак әйберләрне белүче, мәсәлән, Ар-Рақиб мисал өченме, аның сыйфатлары, шулай ук аның исемнәре бар. Мәсәлән, Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Малик, Аллаһның исемнәре. Һәм менә бу Аллаһ турында хәбәр итү ул киңрәк. Кешегә аңлашылсын өчен шушы сүзләрне куллансам була. Мәсәлән, кеше фарси телендә Аллаһ турында белмәгән кешеләр, гарәпчә белмәгән кешеләргә шушы Ходай сүзе кергән. Һәм кайбер безнең инде галимнәребез Абу Ханифа хәзрәтләренең хезмәтләрендә, Абдулла ибн Мубаракның хезмәтләрендә Ходай сүзе чорый. Шуңа күрә бу сүзне без асылда Аллаһка исем рәвешендә кулланырга тиеш түгел. Ләкин Аллаһ турында хәбәр иткәндә ул кулланырга ярый. Ләкин әйткәнемчә, Аллаһка мөрәҗәгать иткәндә матур исемнәр белән Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валиллаһил асмаул хусна", Аллаһның матур исемнәре бар, фадъуху биха, шулар белән сорагыз ди. Шуңа күрә инде без сораганда: "Я Раббым", "Я Рахман", "Я Рахим" дип матур исемнәр белән Аллаһка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ә Тәңре сүзе ул төрки сүз. Һәм аны безнең борынгы ислам дине килгәнчә кулланганнар бөек затка. Шуңа күрә Мәрҗани хәзрәтләре аны әйтә, фақат шул аңлату мәгънәсендә кулланылса да ярый ди, ләкин асылда ул сүз инде бездә кулланышта юк диярлек. Шуңа күрә шушы тапшыруларыбыз, Алла бирсә, шушы Аллаһ Раббыбызның исемнәрен аңлатабыз. Һәм шушы исемнәрне белеп, шуның белән гамәл кылу. Яңадан бу әйләнеп кайта пәйгамбәрбезнең хадисенә: Аллаһның 99 исеме бар, кем шуларны саный яки җыя, шул җәннәткә керә ди. Ягъни һәрбер мусульман кеше җәннәткә кергә тели. Ягъни һәрбер мусульман кеше, мәсәлән, Коръән укып барганда игътибар итик. Алла бирсә, без туктаячакбыз. Иң беренче исемнәр. Фатиха сүрәсен Аллаһ Тәгалә башлады. Әлхамду лиллаһи раббил аламин дип башлады. Иң беренче әлхамду лилла, ягъни Аллаһ сүзе. Рабб әл-аламин, галәмнәрнең Раббысы дип әйтте. Аннары Ар-Рахман, Ар-Рахим. Инде монда 4 исем кулланыла. Ике аятта гына 4 исем Аллаһ Тәгалә кулланды. Ягъни шулай итеп, кеше Коръәннән
Аллаһның исемнәрен таба ала. Һәм менә шушылар турында без Алла бирсә сөйләячәкбез. Аларны табу һәм җыю 99-га хәтлек тутыра аласың икән, әлхәмдүлилләh. Менә шушыларны бу Аллаһның исеме дип тутыра аласың икән, һәм инде икенче кала гамәл аны аңлау. Аллаһ мәгънәсен аңлау, Рабб мәгънәсен аңлау, Ар-Рахман, Ар-Рахим нинди мәгънә бирә, шуларны аңлау кала. Аннары шулар белән гамәл кылу. Аллаһ Раббыңны таныдың, эй Раббым, Раббул Аламин, бөтен галәмнең Раббысы таныдың, нәрсә таләп итә синнән? Аллаһ бөтен галәмнең Раббысы булгач, син дәген аның кулы булгач, синнән нәрсә таләп ителә? Аның турында иншалла киңрәк сөйләрмен, шушы гамәл кылу кала. Һәм иншалла әгәр дәген кеше шуларны үтәсә, Аллаһ вәгъдә итә, иншалла ул кеше җәннәт әһле булыр дип әйтә. Тагы бер әйбергә тукталасым килә, менә бу Аллаһ Раббыбыз үзен матур исемнәр белән атады. Һәм теләде бөтен бар булган әйберне бар итәргә. Менә хәзерге бар булган әйберләрне бар итәргә теләде. Каләмгә әйтте, яз диде. Нәрсә языйм дигәч, кыямәткә хәлек нәрсә була, барсын да яз дип әйтте. Язды. Аллаһ Тәгалә күкләрне, җирне, бөтен шушында булган планеталар, галактика, бөтенесен Аллаһ Тәгалә бар итте. Һәм безгә шушы җирдә яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырды. Безгә хайваннарны, үсемлекләрне һәм башка әйберләрне бар итте Аллаһ Раббыбыз. Һәм бу барсы дагын Аллаһ бар иткән әйберләр. Ул вакытта да Аллаһның исемнәре дәген бар иде. Ар-Рахман ул, Ар-Рахим, Әл-Малик, Әл-Куддус, бөтен исемнәргә ия булган бөек зат ул. Аллаһның бөтен исемнәре дәген иң матур исемнәр. Менә без исемнәренә тукталсак, иң матур, иң күркәм мәгънәле исемнәр алар. Һәм алар Аллаһка лаеклы. Ягъни бу нәрсәне аңлата. Аллаһ үзе турында бик күп мәгълүмат бирде безгә. Менә белегез, әй бәндәләр, белегез Раббыгыз турында. Ул менә шушындый исемнәргә лаеклы. Мәсәлән, без Алла бирсә тукталачакбыз. Ар-Рахман. Ягъни Рахимле, Аллаһның рәхмәтен без кара бу рәхимле зат икән. Шуңа күрә авырлык чакта син кемгә мөрәҗәгать итәсен? Ит Раббыңга. Шулай ук ул шифа бирүче, Аллаһ Тәгалә шуңар мөрәҗәгать ит. Бу исемнәр шушыннан сыйфатлар даган чыга. Ягъни шушы мөрәҗәгать итәргә лаеклы зат ул Аллаһ. Ә менә без кешегә әйткәндә, кешегә әйтергә мөмкин син. Аңар мәсәлән ул Мәхмүд мәсәлән, исеме Мәхмүд, ягъни макталган. Ләкин ул булырга мөмкин бер явыз кеше, ә Аллаһ алай түгел. Менә без Аллаһ Тәгаләнең 99 исемен саныйбыз, аны аңларга тырышабыз дибез, яшәйме? Кеше бит барыбер шушы исемнәрнең мәгънәләреннән чыгып, Аллаһ Тәгаләдә шундый сыйфатлар бар икән, Аллаһ Тәгалә шундый сыйфатларны гына сөя икән, димәк, мин дә шуларга ия булырга тиеш бит. Мин Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итер алдыннан яки мөрәҗәгать иткәндә барыннан да шуны белергә тиешмен. Мин башта бу сыйфатларга үзем лаеклы булырга тиеш. Үземне шундый юнәлештә тәрбияләргә тиеш. Һәм шуннан соң гына мин инде мөрәҗәгать итә алам. Менә шушы исемнәрне белү дә кешенең үз аңын ачып җибәреп, аның калбын төзәтүгә илтә торган чара була бит инде бу. Кичексез, мәсәлән, Пәйгамбәребезнең хадисе нәрсәне аңлата? Инналлаһа җамилун юхиббул җамал. Аллаһ Тәгалә матур, матурлыкны ярата. Назифун юхиббу назафа, мәсәлән, Аллаһ паклыкны ярата. Ягъни күп мәгънәләр шушы әйбергә әйләнеп кайта. Ләкин монда бар шундый исемнәр, мутакаббир мәсәлән, тәкәбберлек. Бу инде кешегә хас әйбер түгел. Ни өчен дигәндә, тәкәббер нәрсә ул? Кемнәндер үстен булу. Ә кеше берничек тә үстен була алмый, чөнки Аллаһтан ул беркайчан да үстен була алмый. Чөнки ул ялган тәкәбберлек ул синдә. Син барбыр мохтаҗ Аллаһка. Шуңа күрә син тәкәбберләнүең инде дөрес түгел. Шуңа күрә ул тәкәбберлек сыйфаты Аллаһка гына хас сыйфат. Аллаһ бөтен нәрсәдән дә үстен. Ә адәм баласы бөтен нәрсәдән үстен була алмый. Ягъни Аллаһ барбыр ул ялганчы булып кала, үзен тәкәббер дип атаса. Чөнки аның өстендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Әйттек без тагы Аллаһ гафу итүче. Син дәген кешеләрне гафу итәргә өйрән. Әгәр дә син өметләнәсең икән, Аллаһ сине гафу итүне телисең икән, син дәген гафу итүчән бул. Аннары Аллаһтан сора, я Раббым, Алла, мин гафу иттем дип. Мисал өчен Пәйгамбәребезнең хадисе, бер кеше хаҗәткә бирә торган була. Һәм кешеләр хаҗәтләрен кайтара алмый. Шул вакытта ул бик күп гынаһ кыла, ләкин балаларына әйтә, мин буларны гафу иттем дип әйтә. Кайтара алмый икән, гафу итә торган була. Шушындый сыйфатка лаеклы була, ләкин хаталанучан була. Үлгәч, бу кеше бит гынаһлар белән барды, ләкин Аллаһ моны кичерә. Ни өчен? Чөнки син кешеләрне гафу иттең. Кешеләрне кичерә белдең, Аллаһ сине дәген кичерде дип әйтә. Ягъни Аллаһ аны онытмый, ул күрә. Шушы матур сыйфатларны Аллаһ Тәгалә күрә. Кеше киресенчә шундый сыйфатларга ия булырга тырышырга тиешле, һәм Аллаһтан ул шуңар өмет итә ала. Аннары менә бу Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә турында сөйләгәндә, кешегә әйттек, кешене син атарга мөмкин исемнәр белән, төрле сыйфатлар белән атыйсың, әгәр дә ул аңар иярәнсә генә, мәсәлән, син әйтәсең, бу бик оста компьютерны белә. Кайчан белә ул аны? Эшләргә өйрәнгәч шулай бит. Бик оста инженер, бик оста яхшы табиб. Шуны өйрәнгәч, аннары гына аңар табиб дип исем кушыла. Моның иң матур мисаллары инде Пәйгамбәребез Әмин дип
исем әйтелде аңа бит әйме. Аның сахабаларының күпмесенең нинди матур исемнәре бар. Ансагын ашылды. Ләкин мин әйтәсем килә, кешедә бу исемнәр бирелә кайчан? Әгәр дә ул нәрсәнедер үзләштерсә, Аллаһта ул исемнәр бар. Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман, Рахим, Рахимле, рәхмәт Аллаһтан килә. Ягъни аның исеме бар. Ягъни әйтәсем килә, шушы исемнәргә ия булган зат, шуннан мәгънәләрне имет итә алабыз. Мәсәлән, рәхмәт турында гына әйткәндә, Алла бирсә, киләсе дәресләрдә сөйләрбез Ар-Рахман, Ар-Рахим турында. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтте, Пәйгамбәрбез хадисендә килә, Аллаһ Тәгалә 100 рәхмәтне бар итте диде. Шуның берсен җиргә төшерде. 99-ын үзендә калдырды. Шушы бер төшергән рәхмәте белән адәм баласы, хайваннар бер-берсен рәхимли диде. Хәтта анадагын баласын карый һәм башка төрле рәхимлек сыйфатлары шушы бер рәхмәт, Аллаһның рәхмәте шушы җирдә булган кеше бер-берсен рәхимли. 99-ын кыямәт көненә калдырды. Ни өчен? Чөнки анда хисап кылыначак. Аллаһ ачуланачак. Кешеләрне рәхимләр өчен, җәннәткә кертер өчен. Ва кана бил муъминина рахима. Муъминнәргә Аллаһ та рәхимле булды. Шушы рәхмәт өчен Аллаһ Тәгалә кыямәткә калдырды дип әйтә. Аллаһ турында сөйләгәндә, менә бу бар ителгән әйберләр. Бу мәхлук. Бар итүче ул Аллаһ. Шуңа күрә Аллаһ үзен безгә танытты. Менә хәзер без тукталыйк, Аллаһ дип әйтәбез без. Нинди мәгънә бирә ул Аллаһ? Аллаһның мәгънәсе асылда аның әл-илаһ. Гыйбадәткә лаеклы затның мәгънәсен бирә. Ягъни гыйбадәт кылына торган зат ул Аллаһ. Шуңа күрә без ла илаһа иллаллаһ дип әйтәбез. Исламның иң бөек кәлимәсе ла илаһа иллаллаһ. Аллаһтан башка илаһ юк, ягъни гыйбадәткә лаеклы зат юк. Фақат бер Аллаһ кына гыйбадәткә лаеклы зат. Шуның өчен менә шушы Аллаһ мәгънәсе гыйбадәт кылырга лаеклы зат. Һәм бу иң бөек мәгънә бирә торган исем булып тора, ул Аллаһ. Шуңа менә һәр кеше аңларга тиешле. Бу галәмнең Раббысы, бу галәмнең хуҗасы ул Аллаһ. Иң беренче исемдә менә кешеләргә дәген танытты. Менә Фатиха сүрәсен без иң беренче Коръәнне ачканда Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Иң беренче Аллаһ үзенең исемен атады. Аннары шушы Аллаһ исеме турында галимнәр әйттеләр. Ул Исмуллаһил Аъзам. Аңарча әйтәм, Коръәндә Аллаһ Тәгалә исемнәрен бик күп зикр итте. Кайбер галимнәр санадылар, 10 меңдән артык Аллаһның исемнәре зикр ителә. Ягъни кыскача 21 биткә 20 исем туры килә. Я Аллаһ, я Рахман, я Рахим исемнәрен Аллаһ зикр итә. Ягъни бу әс түгел, шулай бит. Ягъни үзен Аллаһ Тәгалә таныта безгә. Һәм ул аны шулай куллана. Тибар итсәң, Коръән укыганда, мисал өчен бик күп урыннарда бар. Мәсәлән, Коръәндә шушы исемнәр урынлы килә. Хәтта кайбер гарәпләр дәген, мәсәлән, берәү укый Хакимун Газиз дип укый. Бер бәдәви ишетә дәген, юк, дөрес, алай булырга тиеш түгел дип әйтә. Хикмәт һәм хөкем итүче Әл-Хаким, Газиз көчле, кодрәтле дигән мәгънә бирә. Алай булырга тиеш түгел. Исенапта карыйлар Коръәннән, Газизул Хаким икән ул. Тегесе Хакимун Газиз дип укыды. Дөресе Газизун Хаким. Ни өчен? Газиза фа хаким, теге гарәп агынады, башта көчле, кодрәтле булды, аннары хөкем итүче булды дип әйтә. Ягъни һәрберсе урынлы. Менә Коръәндә шушы исемнәр һәрбер аятта туры килә. Ягъни Аллаһ мәсәлән гыйлеме турында әйтә икән, унан мәсәлән хува ма'акум айнама кунтум. Ул сезнең белән кайда гына булсагыз, ва хувал алимул хаким дип бетерә. Ягъни гыйлеме белән ул сезнең белән, сезне күреп тора ул Аллаһ Тәгалә. Шушы дәресләрдән соң Алла бирсә кеше игътибар итсә, ни өчен Аллаһ шушы исемнәрен кулланды? Аятларда килә, Аллаһның исемнәре урынлы килә. Аллаһ сездән өстенрәк. Аллаһ Тәгалә фәкыйрьлекләр турында, мискиннәргә ярдәм ит. Аннары әйтә мәсәлән, гани, үзенең бай икәнен, Аллаһка мөрәҗәгать итегез. Алла бирсә мисалларын китерибез. Коръән аятларында ул бик күп. Менә хәзер әйтәсем килә Аллаһ турында. Коръәндә кулланылды 2724 тапкыр Аллаһ сүзе. Ягъни бу бик күп. Һәм менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисендә килә Исмуллаһил Аъзам. Ягъни Аллаһның бөек исеме дигән. Гади халыкта бар, аны Аллаһ Тәгалә яшергән дип әйтәләр. Бөек исеме, Исмул Аъзам дип яшерелгән, аны кеше Коръәнне укып чыкса гына белә. Төрле фикерләр бар. Һәм аны күп галимнәр әйтә. Мәсәлән, күп тәфсир Куртуби мисал өчен бик көчле тәфсир галиме. Ул да булса Аллаһ дип әйтә. Иң бөек исем Аллаһның. Аллаһ. Ни өчен? Менә аңар кайбер мисаллар китерәләр. Мәсәлән, кеше мөрәҗәгать итә Аллаһка Аллаһумма дип. Я Аллаһумма дигән сүз ул Аллаһумма Раббана мәсәлән. Аллаһумма я Аллаһ. Я Аллаһ дип мөрәҗәгать итә. Һәм менә бу Аллаһумма дип әйткәндә ахырда мим хәрефе гарәп телендә кулланыла җыю мәгънәсендә. Хәтта Аллаһумма дип әйткәндә я Раббым Алла, мин син бөтен матур күркәм исемнәрем белән сиңа мөрәҗәгать итәм дигән мәгънә бирә. Аллаһумма дип әйткәндә. Аның асыл мәгънәсе я Алла. Аннары Аллаһ Раббыбыз Муса алейхиссалам кыйссасын беләсез шулай бит инде. Муса алейхиссалам утны күрә, шул утка баргач, үзен ничек таныта? Аллаһ Тәгалә әйтә:
Inni anallahu rabbul alamin дип әйтә. Я Муса дип әйтә. Мин Аллаһ галәмнәрнең Раббысы ди. Inni аналлах. Аллаһ үзен Мусага танытканда мин Аллаһ дип әйтте. Башка исемен кулланмады. Ар-Рахман, Ар-Рахим дип әйтмәде. Аллаһ раббул аламин. Бүтән галәмнәрнең Раббысы Аллаһ дип әйтте үзе турында. Шуңа күрә хәтта менә бу башка исемнәр шушы Аллаһ исеменә кушылалар. Бер кашындагын әйтелми, Ар-Рахман, Аллаһ һәм шулай дип санап кителми. Ләкин Аллаһ, Хуаллаһ, аннары Әл-Малик, Әл-Куддус, аннары кушылып китә. Аллаһның исемнәре шушы. Ягъни Аллаһ ул үзенең бийек зат мәгънәсен бирә. Аллаһ, бийек зат исеме Аллаһ. Шуңа күрә менә бу күп галимнәр әйтә, иң бийек исем Аллаһның Аллаһ исеме. Ул бийек мәгънә бирә. Шуңа күрә ул безнең татар халкының хөрмәтләде. Мәчеткә дәге мәсәлән куйганда зур итеп Аллаһ дип язып куялар мәсәлән. Вагызда әйттек, исемне язганда дагын бер җиргә төшмәсен, кагазда мәсәлән мәсхәрәләнмәсен, аны алып ятмасын, аны һәрвакыт хөрмәт иткәннәр, уллаганнар шушы Аллаһ исемен. Һәм башка исемнәр дә нәкъ шулай ук. Ләкин менә бу Аллаһның бийеклеген аңлата, ягъни шушы исемнең әһәмиятен аңлата. Аннары менә бу Аллаһ Субханаһу ва Тааля исемләр турында әйткәндә, шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисен искә төшерәм. Бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам бер кешенең дуа кылганын күрде. Ул әйтте: "Аллаһумма инни ас'алука анни ашһаду аннака анталлаһу ла илаха илля ант." Я Раббым Аллаһ. Аллаһумма дип әйтте. Мин синнән сорыймын, һәм мин шаһидлек кыламын. Ягъни синнән башка илаһ юк. Аннары Аллаһның мактап исемләрен әйтә. Анта ал-Ахад, ас-Самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаһу куфуан ахад. Ягъни Кул Хуаллаһ сүрәсендә булган сүзләрне әйтә. Ягъни син бер нәрсәгә мохтаҗ түгел, син тудырмадың, тудырылмадың, һәм сиңа ошаган бер нәрсә дә юк. Пәйгамбәрбез шул кешегә әйтә: "Валлади нафси бияди", Аллаһ белән ант итәмен, бу кеше бийек Аллаһ исеме белән сорады дип әйтә. Ягъни менә бу дуганы кулланырга кирәк. Һәм менә монда инде галимнәр Аллаһумма сүзендәген игътибар иттеләр. Аллаһумма инни ас'алука анни ашһаду аннака анталлаһу ла илаха илля ант ал-Ахад ас-Самад лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаһу куфуан ахад дип. Башта дуганы әйтте, аннары Кул Хуаллаһ сүрәсендәге сүзләрне кулланды һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иза ду'a биhi ajab ва иза суила биhi ата." Әгәр дә шуның белән сораса, Аллаһ аңар җавап бирә дип әйтте. Һәм дуга кылганда менә бу исемнәр турында әйткәндә, ул дугага бәйләй берләр. Чөнки без шушы матур исемнәрне кулланып дуга кылырга тиешлебез. Чөнки Аллаһ аны кушты, матур исемнәр белән дуга кылыгыз диде. Һәм менә бу исемнәрне әйткәндә иң мөһиме күңелдән әйтү инде. Аллаһумма дип, я Раббым дип, менә бу күңелдән чыксын. Күңелдән тетрәнеп чыксын шушы синең сүзләрең, һәм Аллаһ Таala аны ишетәдер. Тагы бер исемгә тукталам. Әгәр дәгән без шушы нине аңласак, Аллаһ Субханаһу ва Тааляның теге бийеклеген аңласак, тагы бер тукталасым килә, менә бу Раббул аламин. Аллаһ һәм Рабб. Аллаһ Таala аны Пәйгамбәрбезгә иң беренче аятында әйтте: "Иqra бисми раббикаллазии халaq." Иң беренче ингән аят халык кылучы Раббыңның исеме белән ук дип әйтте. Раббың дип әйтте. Бу пәйгамбәрлек килгәч иң беренче пәйгамбәребезгә килгән аят бит инде Коръәннән. Иң беренче ингән аят шушы Аллаһ Таala үзенә әйтте, Рабб дип әйтте. Һәм Фатиха сүрәсендә дәгән без иң беренче укыган җөмләдә иң беренче аятта Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип укыйбыз. Рабб. Нинди мәгънә бирә ул Рабб? Ар-Рабб. Раббым дип әйтәбез без аны. Татар халкы я Раббым дип һәрвакыт мөрәҗәгать итә. Һәм бу дуга кылганда иң якын менә Алла бирсә мисаллар китерәм, һәрбер пәйгамбәрләр я Раббым дип Аллаһка мөрәҗәгать иттеләр. Ар-Раббның мәгънәсе ул да булса гарәп телендә тәрбия мәгънәсен бирә. Тәрбияче, тәрбияләүче, тәрбия кылучы. Шунда ул керә мәсәлән, ул хуҗа, идара итүче, шул мәгънәләр. Тиреклек бирүче, шушы Ар-Рабб мәгънәсен бирә. Менә уйлап карыйк әле. Ар-Рабб дип әйттек безме? Ягъни Аллаһ Таala безне тәрбияләүче. Без бу дөньяга тудык. Һәрбер җан иясе бу дөньяга туа икән. Аллаһ Таala аңар ризыгын бирә. Аллаһ Таala аңар яшәргә нәрсә кирәк бөтенесендәген бирә. Табигый туган балага, сәламәт балага аның суларга һавасын бирә, үпкәләре бар, сөтен ималы һәм башка бөтен нәрсәне Аллаһ Таala тудырган. Ягъни Аллаһ Таala безне тәрбияли матди яктан. Мәсәлән, безгә сәламәтлек бирә, кеше шулай итеп үсә, җайлап кына тәрбияләнә, ризык үсә. Һәм шулай ук Аллаһ Таala безне тәрбияли төрле сынаулар белән. Иң беренче акыл бирде. Үзен танытты, җәннәт юлын күрсәтте, җәһәннәм юлын күрсәтте. Шушыны аңлар өчен
Пәйгамбәрләр җибәрде, китаплар иңдерде. Коръәндә аңлатылган бу дөнья нәрсә өчен икәнен, бу дөнья нәрсә икәнен аңлаткан, ахыргы урыныбыз нәрсә икәнен аңлаткан. Бөтенесендәген Аллаһ Тәгалә безгә бирде. Һәм ул безне көчләми. Безгә ихтияр көче биргән, шулай бит. Намаз укырга дип көчләүче дәген юк. Һәрберебез үзебез үз ихтиярыбыз белән намазга басабыз. Әгәр дә кеше гынаһ эшләсә дәген үз ихтияры белән барып гынаһ эшли. Аллаһ Тәгалә безгә ихтияр көче биргән. Ләкин шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә кайбер бәндәләрен тәрбияләп тора ничек? Мәсәлән, кайбер кеше хаталана, бу мусульман кеше. Инде исенә төшә. Мен теге вакытта хата кылган идем, гынаһ эшләгән идем, шуңар җәзасыдыр дип уйлап тагын куя. Ягъни тәрбия камчысы шикелле. Кайбер кешеләр мәсәлән төрле мушкил хәлләргә төшә, проблемалар була, авыр була аңар, ләкин ахыр вакытта уйлый, кара, шул булды бит. Шуның аркасында ул кеше намазга баса, яки нәрсә, күпме кешене беләбез, авырлык килгәннән соң дин тота башлый. Ягъни моңар килгән авырлык тагын Аллаһның рәхмәте була. Шул яктан караганда дагын Аллаһ Тәгалә безне һәр вакытны тәрбияләп тора. Аллаһ үзенең яраткан бәндәләрен хәтта бу дөньяда паклый. Чөнки килгән, мәсәлән, авырлыклар, бәла-казалар алар мөэминне паклый. Хәтта җанын алганда, мәсәлән, без күрәбез, кайбер хәзрәтләр, галимнәр авырып үләләр. Үлем түшәгендә озак яталар, авыртып яталар. Начар авырулар белән дәген авырталар. Ни өчен? Аллаһ аларны паклый. Ягъни бу дөньяда гынаһларын юып бетергә тели Аллаһ Раббыбыз. Хәтта пәйгамбәрбез дә ике кеше авырткан шикелле авырткан. Шулай итеп Аллаһ Тәгалә паклый, һәм аларны ул гынаһсыз иншалла үзенә ала. Менә монда әйткәндә Рабб дигән нәрсә. Бу нәрсәне аңлата. Ягъни без һәрберебездәген Аллаһның куллары. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, менә без шундый заманда яшибез. Камералар куялар, сине тыңлап торга мөмкиннәр, яки карап торалар, мәсәлән, тикшерер өчен. Бу нәрсәне аңлата? Аллаһ бит безне күреп тора. Аллаһ бит һәрбер сүзебезне ишетеп тора. Һәрбер сүзебезне язып бара. Ике фәрештәбез бит яхшы һәм яман гамәлләребезне язып бара. Көн-төн эшли. Ягъни бу хәзер инде кеше моңар иреште. Аллаһ аны бит безгә әйтте. Аллаһ моны эшли. Аннары кеше нинди генә ирешмәсен, нинди генә ачышларга яки нинди технология ягына каягына китмәсен, ләкин ул Аллаһның куллыгыннан чыга алмый. Кайсыбыз үзебездән үлемне саклап кала ала? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фадрауган анфусикумул маут ин кунтум садиқун." Әгәр дәгән чынлап тагын дөрес әйтүчеләр булсагыз, үлми карагыз дип әйтә. Намруд белән Ибраһим алейхиссаламның кыссасы Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә зикр итә. Ибраһим алейхиссалам Аллаһ турында әйткәч, "Рабби юхи ва юмит." Минем Раббым терелтүче һәм үтерүче диде. Намруд ике кешене китерде дәген, берсен үтерде, берсен исән калдырды. Менә мин дә берсен үтердем, мин дә терелтүче һәм ан юхи ва юмит. Мин дәген менә, мен исән калдырдым, мен тере калдырдым ди. Шуннан соң Ибраһим алейхиссалам әйтә: "Инна рабби яти биш-шамси минал машриqi, фати биhi минал магриб, фабухита аллади кафар." Минем Раббым көнчыгыштан кояшны китерә һәм көнбатыштан батыра. Ә син аны китер диде көнбатыштан. Китереп кара көнбатыштан. Тегесе телсез калды дип әйтә. Менә без хәзер үзебезнең кулыбызда булган әйберләрне эшлибез, ләкин әгәр дә Аллаһ Тәгалә яңгыр бирмәсә, Аллаһ Тәгалә суны туктатса, ягъни яңгыр килмәсә, нәрсә эшли алабыз? Ярак китә алмыйбыз бит. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә әле һәр нәрсәдә менә кичкенә генә кыш кисәк суыклар бәрсә, уҗымнар үлеп бетергә мөмкин, яки нәрсә, бөтен нәрсә Аллаһ кулында. Аны без бит чыгып өстенә каплап куя алмыйбыз, саклый алмыйбыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә яңгырын яудырмаса, менә әлхәмдүлилләһ теге көз соңга калды. Казан шәһәрендә күпме эшләр эшләнелде мисал өчен. Шулай бит инде университетка хәзерләнергә. Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен аларга, әзерләп бетерергә, чөнки зур вакыйга көтелә. Кайбер кыенсызлыклар тудырса дагын шәһәрнең мәнфәгатенә һәм файдасына дип эшләнделәр бит инде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә мәсәлән карны соңрак яудырды, ләкин шул бер ай эчендә күпме барбер эшләрен эшләп бетерә алдылар. Күпме түбәләрне яптылар, күпме йортларны яңарттылар. Аллаһның рәхмәте бит булар барсы дагын. Ә без бит кар яума, яңгыр яума дип тора алмыйбыз. Барсы дагын Аллаһ кулында. Ягъни без ниндидер бер алга китсәк тәгән берәр өлештән барбер Аллаһка мохтаҗ. Нинди генә табиб булсан, без күрәбез, шул ук йөрәк табибы йөрәк авыртуы белән үлеп китә. Наркология белән шөгыльләнә гомер буе, шул ук авыру белән үлеп китергә мөмкин. Ягъни без үзебез саклый алмыйбыз. Ягъни без барбер Аллаһка мохтаҗ. Нинди генә алга китеш булсын, без барбер Аллаһка мохтаҗ. Шуңа күрә менә теге кайбер кеше әйтергә мөмкин, менә без бит инде үзебез эшлибез бөтен нәрсәне. Юк, үзебез бер нәрсә эшли алмыйбыз. Аллаһ ярдәм итмәсә, Аллаһ тәүфыйк бирмәсә, шуңа күрә мусульман кеше менә бу Рабб дигән исемне аңласа, минем Раббым Аллаһ дип аңласа, ул белә, мин дип, аның сүзе мин дигән сүзе әз булачагын.
Аллаһның ярдәме белән, Раббымның ярдәме белән, Аллаһ миңа ярдәм итте шулай эшләргә, Аллаһ миңа ярдәм итте мәчет саларга, Аллаһ миңа ярдәм итте бу эшне эшләргә дип һәрвакытны ул Аллаһны искә ала. Чөнки әгәр дәген Аллаһ аңар сәламәтлек бирмәсә, Аллаһ аңар шушы зиһеннәр бирмәсә, гыйлем бирмәсә, нәрсә эшли алыр идең син? Бер нәрсә эшли алмыйсың бит. Шуңа күрә менә бу исемне өйрәнү, ягъни Раббым дип әйтү. Ягъни нинди бийек исем Раббым. Шуңа күрә мусульман кеше Я Раббым дип мөрәҗәгать итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мәшһүр бер хадистә зикр итте: "Раҗулун ашхаза агбар ямудду ядайхи ил-сама, я Рабб, умматхаму харам, умашрабу харам, угыззи бил харам, фа анна юстаҗабу лизалик" дигәч, бер кешене мисал итеп китерде. Ул мусафир иде. Чәчләре тузган, мискин хәлендә "Я Рабб" дип мөрәҗәгать итте. Ләкин аның ашавы харам, ичимлеге харам, киеме харам булгач, Аллаһ аңар җавап бирмәде дип әйтә. Ләкин галимнәр әйтә, бу кеше дуга кабул булуның бөтен сәбәбен кылды. Ягъни ул сәфәрдә мусафир кешенең дугасы кабул була. Хәле мискин хәлдә, мискиннең хәле кабул була. Һәм "Я Раббым" дип Аллаһка мөрәҗәгать итте. Ләкин сәбәп булды дуганы кабул булмавында, аның харам ашавы, харам белән туклануы сәбәп булды. Ләкин максат нәрсәдә? Ягъни син "Я Раббым" дип Аллаһка мөрәҗәгать итү. Һәм мисал өчен китерәсем килә. Безнең атабыз Адам, анабыз Хава хата кылдылар. Аллаһ дигән җимешне ашадылар һәм Аллаһка алар ничек мөрәҗәгать иттеләр? Раббана заламна анфусана ва иллам тагфир лана ва тархамна ланакунна минал хасирин. Я Раббыбыз Аллаһ. Я Раббыбыз диделәр. Без үзебезгә зулымлык кылдык, үзебезгә хаталандык, гөнаһ кылдык. Гөнаһыбызны кичерче. Эй Раббыбыз, безне кичерче дип дуга кылдылар. Әгәр дә кичермәсәң, мәңгелек хәсрәттә булабыз, үкенештә булабыз дип үкенделәр һәм Аллаһ Тааланы кичерде. Шулай ук Нух алейхиссалам, Муса алейхиссалам, Юсуф алейхиссаламның дугаларында Раббана, Раббана, Раббана һәр вакытны Аллаһ Таала Коръәндә сораучыларны Раббана гфир лана, эй Раббыбыз, безне гафу ит, эй Раббыбыз, безгә шул бир дип һәр вакытны зикр итә. Аллаһ Раббыбызның исеме дәген Коръәндә күп кабатлана. Мәсәлән, Аллаһ турында әйттек 2000-дән артык дип, бу Рабб исеме 900-дән артык кабатлана. 900-дән артык урында Аллаһ Таала Рабб сүзен әйтә. Раббыбыз дип әйтәләр, әбиләр кайвакны әйтә "Я Рабби" диләр. Анысы да дөрес инде, ул гарәпчәдән әйтәләр инде алар, нәйме? Я Рабби, ягъни минем Раббым. Минем Раббым. Рабби, минем Раббым. Раббана безнең Раббыбыз. Күплек шуңа күрә, мәсәлән, иман булганда, син гомуми халык өчен кыласың икән, Раббана дип кылырга кирәк. Безнең Раббыбыз. Әгәр дә үзең өчен генә кыласың икән, Рабби, я Рабби дип, эй минем Раббым дип Аллаһка якын итеп мөрәҗәгать итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Таала мәсәлән Коръән аятларында я гыйбади дип мөрәҗәгать итә. Эй минем кулларым дип мөрәҗәгать итә. Я гыйбади яратып әйтә. Һәм бу бик күп урыннарда, мәсәлән, үзенең гыйбадур рахман, рахманның куллары Аллаһ субханаһу тааля шулай дип мөрәҗәгать итә. Һәм менә бу Аллаһ турында сөйләгәндә, хөрмәтле дин кардәшләрем, радио тыңлаучылар, без һәр вакытны дагын Аллаһка мөрәҗәгать итәбез. Һәм әгәр дәген без факирлектә булсак, һәм үзебезне факир итеп танысак, ягъни факир дигән сүз акчасыз ни сүз түгел. Әйе, бездә Аллаһ биргән мал, кайбер кеше ула, менә миндә бит акчалар бар, миллионнар бар. Юк. Ул бит Аллаһныкы. Аллаһ аны сиңа бу дөньяда кулланырга бирде. Әгәр дәген ул ала икән, бер нәрсә эшли алмыйсың. Һәм кыямәт көндә шуның өчен җавап бирәсе бар. Шушы миллионнар өчен җавап бирәсе бар. Шушы акча өчен җавап бирәсе бар. Шуңа күрә әйтелә, иң җиңгел хисап кылыначак факир кешеләр. Чөнки алар акчалар өчен каян керде, каян чыкты, хисап җиңгел. Ләкин син бу малны каян кәсеп иттең һәм кая кулландың, һәрберсе өчен җавап бирәсең бар. Һәм без моны телибезме, теләбимезме, качып булмый аннан. Качып булмый. Аллаһ Раббыбыз безне терелтәчәк һәм һәрберебездән сораячак. Шуңа күрә менә без шушы исән чагыбызда шушыны аңларга тиешлебез. Һәм чын тормыш ул ахирәттә. Чөнки Аллаһ Таала Коръәндә Фәҗр сүрәсендә зикр итә: "Я лайта каддамту ли хаяти, я лайтани каддамту ли хаяти." Мин тормышым өчен әзерләнгән булсам иде дип әйтә кеше. Ягъни чын тормыш ахирәттә, мәңгелек тормыш. Без бу дөньяда фақат килдек изгелек эшләргә, Аллаһка итаат итү эшләргә. Укыдым инде бер кыйсса, бер гарәп илендә булган бу вакыйга, бер мәхкәмәдә бер кеше елап утыра. Улы яшьтә, сагалы агарып беткән, нәрсәгә елыйсың дип сорыйлар бу кешедән. Аның елавының сәбәбе менә булай. Бу улы яшьтәге кеше әнисен карый икән. Ләкин әнисен карарга мөмкинчелеге әзрәк, керем хәле начаррак, ләкин барбер тырыша әнисен карарга. Аның энесе килгән. Әниемне мин карыйм әле ди. Тегесе саваплы икәнен белә,
Мин карыйсы килә дип әйтә. Икенчесе әйтә, юк, мин карыйм дип әйтә. Булар бәхәскә килгәннәр хәзер. Хәтта шундый хәл булган, булар мәхкәмәгә килгәннәр. Казый хөкем итсен буларны. Казый әйткән, әнигезне китерегез, әнигез кайсыгызда тели, шунда булсын дип. Әнисе килә дигән әйтә, бер күзем белән олы улым, бер күзе белән кече улым дип әйтә. Икесенә дигән мин тигез карыйсым килә дип әйтә инде. Шуннан казый хөкем итәргә тиеш бит. Барга күтәргәннәр бу мәсьәләне хәзер. Тикшергәннән соң хөкем итә яшьрәгенә дип. Чөнки аның керем хәле яхшылык була, яшьрәк дигән була, әнисен карарга мөмкинчелек дигән зуррак була, әнигезне кечесе карасын дип хөкем чыгара. Һәм тегесе күз яшьләре белән җылап утыра, әнине карый алмадым дип. Хикмәт нәрсәдә? Менә шушы әни, шушы балаларын тәрбияләгән, шулай бит. Хәзерге вакытта, кайбер вакытта бу әйбергә карап аптырарсың. Бу гарәп илендә булган вакыйга. Кайчаннан бирле әйтәсем килеп утыра, бездә шушындый кешеләр күбрәк булсын иде дип. Әниләрен орлар йортына илтеп бирәләр. Карамаска яки мин генә карыйм, ник син карамыйсың дип бер-берсе белән талашалар. Судлашырга да мөмкин. Ә монда шушындый күз яшьләре белән кеше әнине карый алмыйм дип елап утыра. Ягъни бу гыйбрәтле хәл. Ләкин бу кайчан була? Теге кешеләр аңладылар Аллаһны. Чөнки пәйгамбәрбезнең сүзе бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әни ул җәннәт ишеге диде. Я шуннан керәсең, я калдырасың диде. Ул синең ишегең. Әнигә изгелек кылсаң, әтигә изгелек кылсаң, ул сине җәннәткә алып керә торган ишегең. Шуңа күрә Абу Хурайра радиллаһу анһу, әни сүлгәч елый. Нәрсәгә елыйсың дигәч, синең әниең изге кеше иде бит. Ник елыйсың дигәч, әйтә, минем әнием җәннәткә алып керә торган бер ишек иде ди. Хәзер ул минем ябылды дип әйтә. Ягъни әнием үлеп китте, һәм мин аңар изгелек кыла алмыйм дип, теге әлбәттә үлгәч дә изгелек кылып була, ләкин исән чакта кылу, аның хәер дугасын алу. Шуңа күрә әти-әниләребез исән чагында аларга күбрәк изгелек кылырга, аларның хәер дугасын алырга. Менә шуны белергә кирәк, хөрмәтле җәмәгать, без әти-әни дугасы белән яшибез. Әти-әнинең хәер дугасы белән яшибез. Алар безгә юлга чыгып киткәндә һәрвакытны хәер дуга телиләр. Нинди генә булмасын син, барыбер әнинең йөрәгендә, әтинең йөрәгендә бала ул иң кадерле багыр җимеше булып тора. Һәм аны кеше кайчан аңлый, үзенең баласы булгач. Менә бу тәрбияләү максатында тукталасым килә, тәрбия дип әйттек. Әти-әни баланы тәрбияли. Аңар тәрбия бирергә тырыша, гыйлем бирергә тырыша, мәктәп тәрбияли баланы, хөкүмәт тәрбияли кешеләрне. Акча биреп тора, кемнең эше юк, эш табырга булыша яки ярдәмнәр бирә. Ни өчен? Һәрбер тәрбиянең максаты бар. Чөнки син балаларын тәрбиялисен, алар кеше булсыннар дип, зур эшкә сиңа итагатьле булсыннар, яхшы ил кешеләре, алар дагын шушы дәүләткә хезмәт итсеннәр, дәүләткә гыйлемле кешеләр кирәк, институтларда укысыннар, гыйлемле кешеләр булсыннар дип, алар максат итеп куялар, шулай бит. Безнең максатыбыз нәрсә? Аллаһ Раббыбыз безне ар-Рабб булгач, нәрсә өчен тәрбияли? Мусульман кеше өчен, ул аңлашыла. Мусульман кеше өчен белә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Кешеләрне һәм җиннәрне бар иттем нәрсә өчен? Үземә гыйбадәт кылсыннар өчен диде. Без Аллаһка гыйбадәт кылырга тиешлебез. Тагы бер аңлатма бирәм. Бу дөньяга безне Аллаһ тәрбияләп торгач, менә бу бүтән байлыклар безгә Аллаһ Таала моны безгә биргәч, ул бездән аны сораячак. Һәм төп максат бар. Тиккә генә Аллаһ безне ашатып чиртеп ятмый. Без монда үзебезне яхшы яктан күрсәтергә, изге гамәлләр эшләргә тырышырга тиешлебез. Аннар Аллаһ Таала әйтә: "Афа хасибтум аннама халакнакум хабаса ва аннакум илейна ла турҗаун?" Сез уйлыйсызмы? Без сезне тиккә генә бар иттек, һәм сез кире кайтмассызмы дип уйлыйсызмы? Юк, без кире кайтачакбыз. Аллаһ Раббыбызга кайтачакбыз, һәм Аллаһ безне хисап алачак. Менә шушыны аңлыйбыз. Ягъни Рабб булгач, Аллаһ безне тәрбияли, һәм зур максат өчен. Һәм безгә кушкан әйберләр дәген үзебезгә файда. Мәсәлән, теге куллык турында әйттек, мәсәлән, хуҗа кеше үзенең кулына ул куша нәрсә өчен? Үзенә файда китерсеннәр өчен, шулай бит? Ул аны эшләтә үзенә файда китерсеннәр өчен. Аллаһ юк. Монда әйтәсем килми, мәсәлән, Аллаһ безгә үзенә файда юк. Аллаһны мактаучылар күп. Аллаһның фәрештәләре һәрбер күктә, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сыйфатлады, ягъни 4 бармак саен бер фәрештә Аллаһны мактап тора, зикр итеп тора. Аллаһ мактауга мохтаҗ түгел. Аллаһны мактаучылар күп, ләкин без мохтаҗ. Без бу дөньяга килдек, Аллаһ безне үзебез өчен, безгә куша үзебез өчен намаз укырга. Үзебезгә файда булсын өчен намаз укуыбыз, ураза тотуыбыз, закатлар бирүбез, изгелек, яхшы гамәлләр кылыбыз үзебез өчен кирәк. Шуңа күрә, менә бу Аллаһның тәрбиясе дигән безгә файда. Үзебезгә әйләнеп кайта. Әгәр дә чынлап тагын шушы Раббыбызны танысак, Раббыбыз Аллаһ дип әйтәбез икән, без үзебез мохтаҗбыз. Аллаһ Раббыбызга гыйбадәт кылуга без үзебез мохтаҗ. Чөнки намаз укыган кеше генә күңел тынычлыгын таба ала. Күңел рәхәтен таба ала. Бу дөньяда чөнки бит тән рәхәте генә түгел, күңел рәхәте бар.
аны башка әйбер белән алыштырып булмый. Менә без Аллаһны искә алабыз, Аллаһны зикр итәбез, күңелдә тынычлык табабыз. Һәм чынлап тагын әгәр дә кеше шуны аңлап яшәсә, ул иншалла бу дөньяда бәхетле була. Һәм иншалла ахирәттә дә ул бәхетле була ала. Шуңа күрә менә шушы безнең динне аңлавыбыз, Аллаһны тануыбыз шуны аңлата, безнең үзебез өчен ул бик кирәк әйбер булып тора. Сез инде хәзер беләсез, тапшыруыбызда еш катнаша башлагач, шундый матур традициясе бар һәм матур сәхифәсе бар. Ул да булса ягез бер дуга. Менә гаҗәеп дәрәҗәдә киң мәгълүмат, зур мәгълүмат алдык. Гаҗәеп дәрәҗәдә күңелләрне эшкәрде менә шушы сүзләрне ишеткәч хәзер инде адәм баласының моннан соң аның матур бер дуга ишетәсе килә. Ягез бер дуга. Я Раббыбыз Аллаһ, Син безнең хәлләребезне күрүчесен, Син безнең хәлләребезне белүчесен. Син Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Малик. Син бүтән күркәм сыйфатларга, күркәм исемнәргә ия булган зат. Я Раббыбыз Алла, безнең хәлләребезне яхшыртсаң иде, иманнарыбызны ныгытсаң иде, безнең тормышларыбызга бәрәкәт бирче. Я Раббыбыз Алла, без әле хакыйкатьтә Сиңа хакыйкый гыйбадат кыла алмыйбыз. Я Раббыбыз Алла, әгәр дә Син безне шушы хидаяткә күндермәсән, без хидаяткә күнә алмас идек. Барлык мактаулар барсы Сиңа гына. Гомеребез буе хаклыкны аңлап, шушы гыйбадат кирәклеген аңлап, Сиңа хакыйкый дөрес гыйбадат кылырга насыйп әйләсәң иде. Һәм безнең балаларыбызга тәүфыйк хидаят бир. Үзебезгә тәүфыйк хидаят бир. Тормышыбызга бәрәкәт бир. Илебезгә бәрәкәт бир. Җумһуриятыбызга ныклыкны, тәртипне сакларга ярдәм ит. Безнең җитәкчеләребезгә тәүфыйк хидаят бир. Ислам динен дөрес итеп аңлап, аның матурлыгын, аның гүзәллеген аңлап, шушы дин буенча гамәл гыйбадат кылырга насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, бу дөньяда яшәгәндә синең кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып яшәп, ахыргы сулышларыбызны сулаганда ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ калимәсе әйтеп, синең хузурыңа кайтып, вәгъдә иткән җәннәткә кергән насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, безнең үзебезгә, әти-әниләребезгә, пәйгамбәребезнең шәфәгатенә ирешергә насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, безнең якыннарыбыз, кем әле синең хидаятка күнмәгән, аларның күңелләренә дә тәүфыйк хидаят бир. Аларга да шушы ислам нуры белән нурландыр. Үзебез исән чакта аларның намаз укыганнарын күреп шатланырга насыйп кыл. Я Раббыбыз Алла, без шушында һәрберебез Сиңа мохтаҗбыз. Һәм һәрберебезнең күңелебездә теләкләр бар. Һәрберебездә Сиңа мөрәҗәгатьләр бар. Аларның һәрберсен Син генә беләсең. Я Раббыбыз Алла, безгә нәрсә хәерле, шуларны иң хәерлесен безгә насыйп кыл. Һәм безгә нәрсә зыянлы, алардан безне читләштер. Я Раббыбыз Алла, җумһуриятыбызга, динебезгә, мусламаннарга барсына дагын бәла казлардан, авыр сыркаулардан сакла. Безне төрле фитнәләрдән, ачлыклардан, бәла казлардан үзен сакла. Я Раббыбыз Алла, барчаларыбызга дагын дөньяда яшәп, дөнья бәхетен һәм ахират бәхетен насыйп кыл. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.